Шагыйрь буларак дәрдмән тәхәллүсе белән мәгълүм Мөхәммәд Закир Рәмиев 1859 елның 23 ноябрендә Оренбург губернасының Стәрлетамак өязе Җиргән авылында сәүдәгәр Мөхәммәд Садыйк агай гаиләсендә туа. Ул бөек татар шагыйре, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе, алтын приискалары хуҗасы, беренче гильдия сәүдәгәре, иганәче һәм нәшир. 1862 елда Рәмиевләр гаиләсе Орск өязенең Юлык авылына күчеп килә. Анда әтисе алтын прииска ача. Закир Юлык, Орск һәм Муллакай мәдрәсәләрендә укый, фарсы һәм гарәп телләрен өйрәнә. Укымышлылыгы белән танылган әнисе Хәнифә тәэсирендә яшьтән үк рус теле һәм әдәбияты, үсмерлек елларында Шәрык һәм Европа әдәбияты, Пушкин һәм Толстой иҗаты белән кызыксына башлый. 1880-81 елларда ул Истанбулда яши, анда төрек, гарәп, фарсы телләрен һәм әдәбиятларын өйрәнүен дәвам итә. Нәшрият эше белән таныша. Абыйсы Мөхәммәд Шакир белән берлектә әтиләреннән мирас булып калган 20 прииска хуҗасы була. Ул приискалар дәүләткә 5 тоннадан артык алтын тапшыра. 1906 елда абыйлы энеле Рәмиевләр Оренбургта Вакыт газетасын, 1908 елдан Риза Фәхретдин мөхәррирлегендә Шура журналын чыгара башлыйлар. 1909 елда Вакыт басмаханәсен ачалар. 1906 елда Закир Рәмиев Оренбург губернасыннан беренче Россия дәүләт думасы депутаты итеп сайлана. Мөселманнар фракциясендә актив эшли. Ул шулай ук Оренбург шәһәр идарәсе, кадетлар партиясенең Оренбург бюросы әгъзасы була. Иттифак әл-Муслимин партиясен төзүдә катнаша. Закир Рәмиев гомере буе хәйриячелек белән шөгыльләнә. Мөселман хәйрия җәмгыятендә, мөселман шәкертләренә гомуми ярдәм күрсәтү җәмгыятендә, хәйрчеләргә ярдәм итү һәм ятимнәрне тәрбияләү комитетында әгъза булып тора. Абыйсы Шакир белән берлектә үз хисапларына чит илләрдә шәкертләр укыта, китапханәләр, мәчетләр, мәдрәсәләр төзетә, татар әдипләренең китапларын нәшр иттерә. Фарсы телендә дәрдмән сүзе хәсрәтле, газапланучы мәгънәләренә ия. Ул үз заманының иң танылган шагыйрьләренең берсе була. Әсәрләре Тәрҗеман газетасында 1902 елда басыла башлый. Соңрак аның шигырьләре Казан мөхбире, Вакыт газетларында, Шура журналында дөнья күрә. Үз ватанының һәм үз халкының ихлас пәрвары буларак 1917 елга Октябрь инкыйлабыннан соң Закир Рәмиев чит илгә китмей. Советлар Россиясендә кала, үзенең алтын приискаларын, басмаханәсен һәм башка күчемсез милекләрен ирекле рәвештә яңа Совет дәүләтенә тапшыра. 1919 елның гыйнварында шагыйрь татар теле шрифты һәм орфографиясе мәсьәләләре буенча Казанда уздырылган беренче бөтен татар корылтаенда катнаша. Дәрдмәнднең фәлсәфи шигъриятының әһәмияте һәм аның татар халкының мәдәни үсешенә керткән өлеше язучыларыбыз Лерон Хәмидуллин һәм Фәүзия Бәйрәмова хезмәтләрендә ачык чагыла. Аның шигырьләре Николай Беляев, Равил Бухараев, Марк Зарецкий, Венера Думаева тәрҗемәләрендә рус телендә дә дөнья күрде. Соңгы елларда Дәрдмәнд әсәрләре актив рәвештә нәшр ителә. Аңа багышланган китаплар һәм фотоальбомнар чыгарыла. Дәрдмәнднең үзенчәлекле әдәби стиле күп кенә шигърият сөючеләренең игътибарын җәлеп итә. Ул күп кенә замандашларыннан үзенең югары фәлсәфи образлы фикерләү дәрәҗәсе белән аерылып тора. Шагыйрь 1921 елның 9 октябрендә Орск шәһәрендә тиф авыруыннан вафат була. Аның иҗади мирасы бүген дә татар халкының үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге турындагы уйлануларга этәрә. Шаулый диңгез, җил өрәдер, җилкәнен киргән карап, төн вә көндез ул йөрәдер, юл бара ят ил карап, чыкты җилләр, купты дулкын, ил карабын җил сүрә. Кайсы юллар, нинди упкын тарта безне җан сорап.